MTV. Сәлем достар! Татмус ТВ каналында сезне сәлемлейм мин кар кызы Лилия Хайруллина. Тиздән, бик тиздән, гаҗайып сихри яңа ел төне килеп җитәчәк. Барыбызда зур түземсезлек белән әлеге дулкынландыргыч бәйрәмне көтәбез. Зур үссәк тә, күңел түрендә без әле дә Кыш бабайдан бүләк булыр дип ышанабыз. Шуңа күрә, бүген мин Топ Клип хит парады резидентларыннан заказлар кабул итәчәкмен. Алар яңа елда нинди бүләк алырга телиләр? Бәлки, әлеге мәгълүмат кемгәдер резидентларыбызны бәйрәм төнендә иң теләгән, иң көтелгән бүләк белән сөендерергә ярдәм итәр. Киттек! Тапшыру бәйрәм атмосферасында узса да, кагыйдәләрдән толпына алмыйбыз. Безгә җырчыларны тиешле баскычларга урнаштырырга һәм ни кызганыч иң аз тавыш җыйган резидентыбыз белән саубуллашырга кирәк. Кем бүген хит парадтан төшеп кала? Карыйбыз. Күзләрмә каралы, шәшемне таралы, карашымда сиңа булган нурларны саналы. Синең караш язгы кояш, һәр нурыңда мең җылы. Коясым килә шуларның меңнәрендә бер юлы. Синең караш язгы кояш, һәр нурыңда мең җылы. Коясым килә шуларның меңнәрендә бер юлы. Әйе, безгә бер резидентыбыз белән саубуллашырга туры килде. Ләкин кәйфебезне төшермибез. Көчле алкышлар белән яңа резидентыбызны каршы алабыз. Җырны яки җырчыны шатсагыз, 13-20 номерына тавыш сүзе белән кодны юлларга онытмагыз. Сезнең мәхәббәтең бәйрәме кызыл туе. Бар былбыллардай сайрашып, яшәгез гомер буе. Туйлар мәхәббәт гөленең парламатлы чәчәге. Баллы җимешкә әйләнсен чәчәкнең киләчәге. Сезне котлап гөрли-гөрли, ул бишапар күгәрче. Барлы бәхетләрегезгә күзләр тия күрмәсен. Бар былбыллардай сайрашып, яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туе. Әти-әни фатихасы, бәхетегез ачкычы. Туегыз парлы тормышның тәүге матур баскычы. Тигез гомерләр итегез, куеп иңнәргә. Парлы мәхәббәт гөлегез, тамыр җәйсен тирәнгә. Сезне котлап гөрли-гөрли, ул бишапар күгәрче. Парлы бәхетләрегезгә күзләр тия күрмәсен. Бар былбыллардай сайрашып, яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туе. Сез бүген сихри дөньяның сокландыргыч бакышы. Йөрәгемгә батып тора сөюегез яктысы. Туймагансың парлы тормыш, мәхәббәтнең көзгесе. Сүрелмәсен, артып торсын, сөюгегез кеше. Сезне котлап гөрли-гөрли, ул бишапар күгәрче. Парлы бәхет
Yaşayız ömür boyu. Bugün sizning muhabbatning bayrami qizilduya. Bugün sizning muhabbatning bayrami qizilduya. Top Clip hit paradining eng ulug' kishisi. Oq soqoli desakda durust bo'lar. Rafael Abdulatipov xotini Diniya opa bilan do'st to'g'anlarini, bolalarini bo'laklaringda ko'pdan olib qo'ygan. Rafael afandi qish bobayga ishonmay ekan, lekin shunga qaramasdan go'daklarini yetkirdi. Illar imin, ko'ngil tinchligi bo'lsin edi deydi u. Bir yılmayıp qaradın nige Partayıp min g'ashik yüzüne Ömür ütse de, şallar tırse de Üzüngni siyem, partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngni siyem Partlık jitse de Şeşlerime ak düşer Yıl ötken sayın Birge canım yaşikşe Ömrünün melin Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngni süyen Vartlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngni siyem Partlık jitse de Turmuşuğuzna bizim Suyu yaltını Yep yeşerli günler Bakıp dügelimi Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngni süyen Vartlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngni siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngni siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngni siyem Partlık jitse de Rustam Asadullin kishilarni qayg'urtuvchan yigit bo'lib chiqdi. Jirshi yangi yil kuni bir bolaning da bo'laksiz qolmavin tili. Bolalar mo'jizaga ishonib, shodlanib o'sarga tegish degan fikrini yetkirdi u. Men buning bilan to'layim kelishim.
Sözüne bekrimi qaradım Kimin ersima serin Süyliler Kimin ersinin kuzlerine qara Unut onu unut Didiler Kimin ersinin kuzlerine qara Unut onu unut Didiler Nige turmuş bulay gazaplısın Gazaplısın edem bolasın Berevlerle alışeşeke küme Berevlerini utqa solasın Berevlerle alışeşeke küme Berevlerle utqa solasın Havalardan ışıkan hakuşlarla Kavrilarını jiler ayırar Berberimizge öpkeleşmigirken Durmuş kuşa yazmış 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 ayırar Durmuş kuşa yazmış ayırar Durmuş kuşa yazmış ayırar Şiratdагы резидентларыбыз Текке Мәскәү егетләре DJ Радик белән Айрат Сафин. Тапшыруыбызның темасына килгәндә, аларның Кыш бабайга 2 мөрәҗәгате бар. Беренчесе 2018 елда Мәскәүдә кар булсын, икенчесе кыш бик суык булмасын иде. Аларның хыяллары чынга ашармы, юкмы, тиздән белербез. Ә хәзер аларның клибын карыйк. Kaderli balam. Бар анай. Тәрәзәдән күзеңне алмыйсың бит анаем. Бар берсәк тышка чык. Бар яхшы балам, бар. Bugün bizde gırlep duy bara Matur üsteller kırılgan Dost tuğanlar jıyıla
Ага, барайын. Çıqqan edim. Bir çiberki sizlerge. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчалы, иртән таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре, күңелләренә җилкендерә әши сүзләре. Силмәсен бар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балда киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балда киеп канатланып очтылар. Туганнар шын күңелдән котлыйлар. Тормышларында гел булсын ак юллар, шундый матурлар, икесе дә гашыклар. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Тимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балда киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар, вәгъдә биреп балда киеп канатланып очтылар. Гөлназ һәм Илсур Шәрифҗановлар кызлары Айбикә өчен әллә кайчан әллә нинди бүләкләр алып куйганнар инде. Бар бәйрәмнәрдә дә иң авыры аңа бүләк сайлау. Уенчыклар кибетенә кереп, Илсур белән әйткәләшеп бетеп, аңа да миңа да ошаган бүләкләрне тияп чыгабыз дип сөйләде Гөлназ. Менә Айбикәнең шәхси кыз бабае белән кар кызы быел тырышкан. Бәйрәмегез күңелле үтсен, Шәрифҗановлар. Төскә булган, эшкә уңган, заманнан арта калмыйм. Иргә яра булала ул, кайнана кырын карый. Кайнана килеле йөртә, уйный башак бураннан. Аңласа аңлар хәлемне, кайнанасы булганнар. Кайнана килеле йөртә, уйный башак бураннар. Аңласа аңлар хәлемне, кайнанасы булганнар. Хатын кыз кәефе күнегә, мең төрлегә төрләнә. Шыгырдан шыгар шаклары бар, сабырлык бил ирләргә. Бер сүз әйтер хәлләрем юк, шынлап түгел уйлаптан. Нихәл кияү дигән булып, яшы килә кунакка. Бер сүз әйтер хәлләрем юк, шынлап түгел уйлаптан. Нихәл кияү дигән булып, яшы килә кунакка.
болса, сабыр бітті, кетуін күті. Мин дә кайнана теленә, түзә бит сабыр гына. Ул бит көндә килеп йөрмәй, тик ята авылындан. Шынга алмагыз бу җырны, шаярдык күлдек кенән. Яшибез без әниләрнең кадерен белеп кенән. Яшибез без әниләрнең кадерен белеп кенән. Эх, тёщам, дип кенән. Чираттагы резидентыбыз Лейла Калиеваның кыш бабайга 2 теләге. Дус туганнар исән сау булып, бергә тынычлыкта яшәү. Җырчы өчен моннан да мөһим әйбер юк икән. Ләйләнең сүзе белән килешми мөмкин түгел. Аның белән килешәбез һәм әлбәттә тавышлар юллыйбыз. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә. Йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганышы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганышы. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганышы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганышы. Барыр юлыбыз якты булсын, бетмәсен дөнья мәшәкате. Исән сау булганда туганнар, яшәүләрнең шунда рәхәте. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганышы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганышы. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганышы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулганышы. Якты дөньялардан кем туйган,
Ешет Худай yüzleri толған үшін. Келесі резидентыбыз Лилия Бектемирова қызы Гүлназ Асаеваға түрлі бизәңгечләр алса, улына уенчык трактор алған екен. Қызыма сәхнә кешесе буларак косметика бик кирәк әйбер, ә улым техника белән кызыксына. Шуңа аны шундыйрак уенчык белән сөендерергә булдым дип сөйләде җырчы. Үзенә килгәндә, безгә балаларның бәхетле һәм сау-сәламәт булулары кирәк, диде Лилия. Шортлап яфрак ярды бакчам кайыннарында. Бүреләнеп яфрак ярдым әнкем куеннарында. Борчылуларым тау кадәр балам куеннарында. Бүгелә кайын җилләргә бүгелгән кайыннар кебек гомер буе балам диеп әнкәй üzülә. Бүгеләм кайыннар кебек бүгеләм, әнкәй üzülгәннәр кебек балам өчен üzülәм. Кояш эсселәрен каплый яфраклы кәүсәләре, янар чаклардан саклады әнкәм күләгәләре. Янар көннәрдән сакласын балам күләгәләрем. Бүгелә кайын җилләргә бүгелгән кайыннар кебек гомер буе балам диеп әнкәй üzülә. Бүгеләм кайыннар кебек бүгеләм, әнкәй üzülгәннәр кебек балам өчен üzülәм. Yazgı kayın, yeşil kayın, küzgü kayın küzinde. Küzgü kayınlar sağışı ənkey kebek tüzemle. Turmuş türlü yakka vurur bala kayın tüzinde. Bügüle kayın jillerge Бүгелгән кайыннар кебек гомер буе балам диеп әнкәй üzülә. Бүгеләм кайыннар кебек бүгеләм, әнкәй üzülгәннәр кебек балам өчен üzülәм. Бүгеләм кайыннар кебек бүгеләм, әнкәй üzülгәннәр кебек балам өчен üzülәм. Әнкәй üzülгәннәр кебек балам өчен üzülәм. Руслан Сайфетдинов Кыш бабайга язган хатында беренче чиратта гаиләсе белән сәяхәткә китүне сораган. Бик ерак китсәк тә бер сүзен дә юктыр Руслан. Ә икенче теләге тау чаңгылары. Руслан, бу ике теләкне бергә кушып була. Кыш бабай,
миңа тау чаңгылары һәм аларда шул өчен Куршавейга путевка бүләк ит әле дип язарга кирәк. Хәерле иртә, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Без сезгә яхшы кәефләр һәм якты көннәр телибез. Һәм хәзер сезгә Руслан Сайфутдиновның "Күңелем ярлары" дигән җырын бүләк итәбез. Bir yarında, kışlar şakta bir yarında. Bir yarında, kızlar kilgen bir yarında. Kışlar kala, kızlar kala, yarlar kala. Yıllar süyülerden munglar kala. Vaydağa yılga yarlar arasına Yanlarıma düşken gibi kıyaş düşken Kış bulmasın, kız bulmasın, şey bulmasın Yazlar yeşil yüreğimde sıyırda Bir yarında kışlar yatar, bir yarında Bir yarında şeyler tüsü bir yarında İki yarda sızlık aynı İki turmuş yarlar başka Süyü yıllar bizning yazmış Faydağa yılga yarlar arasına Canlarıma düşken gibi Kıyaş düşken Kış bulmasın, kız bulmasın Şey bulmasın Yazlar yeşil yüreğimde Sıyırtar düşken Kız bulmasın, kız bulmasın Şey bulmasın Yazlar yeşil yüreğimde Sıyırtar Kumleriminin yarlarına Bağa bağa Yüreğimde Sıyırtan sine kıtan Чираттагы резидентыбыз Рамил Закировның Кыш бабайдан сорар теләге чынга ашмастай түгел. Аңа бар илләргә дә сәяхәт итү мөмкинлеге кирәк. Соңгы арада сәяхәт итү минем хоббига әйләнеп китте. Ә менә бар илләрне күрер өчен финанс та кирәк бит әле дип күрсенде җырчы. Яхшы көннәр алда торсын дип яшик Рамил.
Yerge de kiredir Tuğan yakka tarta küngel küngel şunda aşkına Canımı şarkışmını yüz yağıma talpına Tuğan yurtqa tarta küngel küngel şunda aşkına Kışın dimi jeyin dimi yüz yağıma talpına Yügürü paydası gile Tuzganaklı kırlarga Balaşa kızları balgan Sokmaklarını barlarga Tuğan yakka tarta küngel küngel şunda aşkına Canımı şarkışmını yüz yağıma talpına Tuğan yurtqa tarta küngel küngel şunda aşkına Kışın dimi jeyin dimi yüz yağıma talpına Tuğan yakka tarta küngel küngel şunda aşkına Canımı şarkışmını yüz yağıma talpına Tuğan yurtqa tarta küngel küngel şunda aşkına Kışın dimi jeyin dimi yüz yağıma talpına Tizrek koytası da Su boyların nurisi Yutulup tuğan jirlerinin Saf kavasın sulisi Tuğan yakka tarta küngel küngel şunda aşkına Canımı şarkışmını yüz yağıma talpına Tuğan yurtqa tarta küngel küngel şunda aşkına Kışın dimi jeyin dimi yüz yağına talpına Tuğan yakka tarta küngel küngel şunda aşkına Canımı şarkışmını yüz yağıma talpına Tuğan yurtqa tarta küngel küngel şunda aşkına Kışın dimi jeyin dimi yüz yağıma talpına Rüstem ham Leyla Галиевлар дуэтына да чират жетті. Галиевлар гаиләсендә 2 кечкенә кыз үсеп килә. Улы кызлары Риана инде Кыш бабайга хат язган, ялтыравык туфли һәм Барби курчагы сораган. Ә кечкенә кызлары әлегә сөйләшә белми. Шуңа күрә дә аңа бүләкне әти-әнисе үзе генә сайлаячак. Галиевлар гаиләсе сезнең экраннарда. Yaşıyorlar özüne tine bulmağanı iş itip Yaşıka parlap tepikani yürek kağışlarını işitip Yaşıka parlap tepikani yürek kağışlarını işitip Bulgana sular bulgana bir tınarga bulgana Yaratkanlar bir gelene yaratkanlar sızlama Tınlamak için sizlerin ellemiler uylama Mina seni var sina mini var bu zürde kıt dünyada Yotlar adaştırıp qarar seni yotlarga qarama Yot көзләре qarашылары kirmesinler oraga Yot көзләре qarашылары kirmesinler oraga Bulgana sular bulgana bir tınarga bulgana Yaratkanlar bir gelene yarat
yaratkanlar sızlama Tınlama kişin sizlerin Ellemiler uylama Mina seni bar Сиңа мине бар Bu zor bәxet dünyada İkilenülerin bilen keyfini düşürme Bugün yaratılıp yaşık bulganlarga ökünme Bugün yaratılıp yaşık bulganlarga ökünme Bulgana sular bulgana bir tınarga bulgana Yaratkanlar bir gelene yaratkanlar sızlama Tınlamak için sizlerin ellemiler uylama Mina seni bar Сиңа мине бар bu zor bәxet dünyada Жылы аққарлар болып яу үшіттірме салқынада Salkını yangırlarını bul seni canımı tuğlu yalkınıda Salkını yangırlarını bul seni canımı tuğlu yalkınıda Bulgana sular bulgana bir tınarga bulgana Yaratkanlar bir gelene yaratkanlar sızlana Tınlamak için sizlerin ellemiler uylama Mina seni bar Сиңа мине бар bu zor bәxet dünyada Mina seni bar Сиңа мине бар bu zor bәxet dünyada Mina seni bar Сиңа мине бар bu zor bәxet dünyada Biz bәxetle dünyada Фазлыевлар гаиләсе гастрольдә йөрү сәбәпле балаларына, туган тумачаларына бүләкләрне яңа ел көнендә генә алачак. Ә Кыш бабайга аларның бернинди заказлары да юк. Кыш бабай булганына көймәсен. Тормышыбызда барысы да Аллага шөкер җитәрлек диде Алсу.
безнең хисләрдә. Сездә ничектер, шәхсән мин яңа ел хисен тоям. Аның могҗизага тулы атмосферасына тулайым чумдым. Хит-парадның киләсе резидентлары Юлия һәм Илнар Куддусовлар да минем рәттәрдә икән. Кар яугач ук яңа ел җитә дип шатланып йөри идек инде диялар. Куддусовларны тагын да куандырасыгыз килсә, 13-20 номерына тавышлар юллагыз, дуслар. Алсу йөзләреңә карап, алман диясем килә. Гомерлеккә син яраткан, ярың буласым килә. Гомерлеккә син яраткан, ярың буласым килә. Алмалына төптөрәк әйләнә, үзелеп яраткан ярлар язмышларда бәйләнә. Алмалына төптөрәк әйләнә, үзелеп яраткан ярлар язмышларда бәйләнә. Нingə кирәкмиме? Юк, кирәкми. Алмағына дейіп сиңа яратып дәшәмәле. Яшірмә сірлі көзіңді сүйінің байлағынады. Яшірмә сірлі көзіңді сүйінің байлағынады. Алмалына минем сүйген ярына, аралмалардай парлашып яшисе шақтарына. Алмалына минем сүйген ярына, аралмалардай парлашып яшисе шақтарына. Айсы матур алмағаштай қызарып пішкен алма. Сенде минем, Мин дә сине сағышлы салма. Син дә мине минде сине Сағышлы утқа салма. Алмалына төптөрәк әйләнә, үзелеп яраткан ярлар язмышларда бәйләнә. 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 Алмалына минем сүйген ярына, аралмалардай парлашып яшисе шақтарына. Аралмалардай парлашып яшисе шақтарына. Киләсе резидентыбыз Айнур Каюмов. Мөмкинчелек булса, Кыш бабайдан элеккеге вакытны кайтарырга сорар иде. Вакытсыз теге дөньяга китеп барган якыннарым белән сөйләшелмәгән сүзләрем калды дип белдерде җырчы. Шибәр егет Айнур өстәвенә җитди темаларга уйланырга ярата икән. Кызлар, күз салыгыз, алтын егет. Топ клип хит парадының 3нче урынга лаек җырчысын карыйбыз.
Jayning motor isi kişinde Gül çiçekler yağmur kütkende Yüreğime yollar saldın sen Ele yağmur bulup yağdın sen Kütüp algan şeyge yağmurım Yüreğime suyu yağdırdın Yaşı olmam başka yalgızım Sen bitmenim şeyge yağmurım Kütüp algan şeyge yağmurım Yüreğime suyu yağdırdın Yaşı olmam başka yalgızım Sen bitmenim şeyge yağmurım Benim şeyge yangırım Gerek miken benim anlatu Tamşı bulup dama yaratu Gözlerinden suyu göremin Yangırım deyip nazlap öbemin Kütüp algan şeyge yangırım Yüreğime suyu yağdırdın Yaşı olmam başka yalgızım Sen bitmenim şeyge yangırım Kütüp algan şeyge yangırım Yüreğime suyu yağdırdın Yaşı olmam başka yalgızım Sen bitmenim şeyge yangırım Benim şeyge yangırım Kütüp algan şeyge yangırım Yüreğime suyu yağdırdın Yaşı olmam başka yalgızım Sen bitmenim şeyge yangırım Kütüp algan şeyge yangırım Yüreğime suyu yağdırdın Yaşı olmam başka yalgızım Sen bitmenim şeyge yangırım Benim şeyge yangırım Sen bitmenim şeyge yangırım Күпләргә Элвин Грей исеме астында танылган Радик Ильяхшин якыннарына әлегә бүләкләр алырга өлгермәгән. Хәер, җырчының тиз ритмлы тормышына һәм гастрольләр графигына карасаң, бу аңлашыла да. Ләкин Радик барысын да тәртипкә салачагына ышандырды. Кемгә нинди бүләк алырга кирәклеген беләм, шуңа борчуым диде ул. Хит парадыбызның 2нче урын иясе Dünyada senin güzel gül
Дуслар, әйткәнемчә, җырчыларның клипларның нинди урыннарын яулавын сез генә хәл итәсез. Яраткан җырчыларыгыз беренчелекне яуласын дисәгез, 1320 номерына тавыш сүзе белән кодлар юллагыз һәм сайтыбызда да тавышлар калдыра аласыз. Әлегә чираттагы клипны карыйк. Абсолют лидерны каршы алыгыз. Карыйбыз. Әлегенә исәнләшкән булсам, инде саубуллашыр вакытта җиткән дуслар. Узып баручы 2017 ел белән шул ук хәл. Кичә генә яңа әтәч елын каршы алган булсак, инде эт елы да килеп җиткән. Бөтен борчу, проблемаларыгызны үткән елда калдырып, яңа елга зур өметләр белән аяк басыйк. Мин, Лилия Хайруллина, барыгызны да якынлашып килүче яңа еллар белән котлап саубуллашам. Бәйрәмне менә дигән итеп үткәрегез. Киләсе елда очрашырбыз, дуслар. Пока-пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.